Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulih Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Abdullah ibn Amrin radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Ridallahi fi ridal valideyn ve sahatallahi fi sahatil valideyn ahracet Tirmizi ve sahhah İbn Hibban. Bu hadis bizning İslam dinində ətiyanilərə qarata münasibət, ətiyanilərə qarata ihtiramlığı turunda bu hadis bizim Tirmizi jintində kilə sahih hadislərdən bulub durayını Abdullah ibn Amr isimli sahabadan rivayet qılana Peyğəmbər sallallahu aytgan Allah Taala'nın rizalığıdır, ətiyaninin rizalığında yatadır. Həm şulay Allah Taala'nın aşığıdır, ətiyaninin aşılığında yatadır. Yani əgər də biz ətiyanilərimizni rizalığını alsaq, Allah Subhanahu wa Taala da bizdən riza olacaq indi. Həm şulay ətiyanilərimizin aşığını çağırabız ikən indi, Allah Subhanahu wa Taala da bizə aşılıq olacaq. Çünki İslam dinində ətiyanilərə qarata balalarının ihtiramı ətiyanilərə qarata indi big zor bularga tiyиш, big qatı hörmət күрсәтергә тиеш ине. Һәм бу хадис та шуңа күрсәтә. Әгәр дә без телибез икән, Аллаһ Таала безне яратсын, бездән риза булсын, без әтияниләребезне сөендерергә, шатландырырга, аларның ризалыгын алырга тиешбез. Шул вакытта Аллаһ Таала бездән риза булачак. Киресенчә булса инде, әтияниләр безгә ачылу булса, бездән риза булмасалар, Аллаһ Таала да инде бездән риза булмаячак. Әмма дә ләкин монда бер искәрмә бар. Бөтен нәрсәдә керми. Әгәр дә инде әтияни, мәсәлән, була бит инде дингә каршы әтияниләр бар, булай бит инде. Сән баласына әйтергә мөмкин. Нәрсәгә кирә ул сен вакытыңны әрәм итеп йөрисең анда, мәчеткә барасың анда, намазлар укыйсың, уразалар тотасың. Мин риза түгел бу гамәлеңдән дисәң, бу вакытта монда әтиянинең ризалыгын алу дөрес түгел. Монда Аллаһтан ризалыгын алырга кирәк. Чөнки Аллаһ Таала риза ярата безнең намаз укыганнарыбызны, ураза тотканнарыбызны, гомумән дин тотканнарыбызны инде. Киресенчә инде дин тотмаганны яратмый. Бу вакытта инде дөрес аңлау түгел. Әгәр дә мин әтияним риза түгел, мин дин тотудан, намаз укудан шуңа күрә калдырам дибез икән, без киресенчә гөнаһлы булабыз. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, нәрсә диде? Кеше ризалыгын алып гөнаһ кылуды, ул үзе гөнаһтый. Ә инде шушы барлыкка китергән Аллаһ Таала барлыкка китергән кешенең сүзен тыңлап та инде гөнаһ кылсаң да үзе гөнаһта инде. Һәм дә кеше сүзен тыңлап та гөнаһ кылырга ярамый инде. Ягъни шушы әтияни әгәр гөнаһлы гамәлгә этәр икән инде, без аны тыңлыйбыз икән, без гөнаһ алачакбыз. Шуңа күрә гөнаһлы эштә әтиянини тыңлау ярамый. Бу вакытта Аллаһның ризалыгы юк. Әмма дә ләкин инде яхшы изге гамәлләрдә һич шиксез бер туктаусыз без тыңларга тиешбез. Ул вакытта аның ризалыгы була. Анда улым миңа ярдәм итсәң иде, шушыны алып кайтып бирсәң иде, анда мәсәлән анда авыртып китсә больницага алып кайт. Алып барып кайтсаң иде дип инде. Менә бу вакытта инде тыңламыйбыз икән, бу вакытта инде әтияни риза булмый икән, нават Аллаһ Таала ачу килә. Чөнки син изгелектә каршы килдең, изгелектә тыңламадың инде. Әмма ләкин гөнаһлы гамәлдә аларны тыңларга ярамый. Яни шушы диннән тыя икән анда гөнаһлы гамәлләргә этәр икән, без аларны тыңларга тиеш түгел. Әмма ләкин бите изгелектә, бите яхшылыкта biz аларны сый-хөрмәт күрсәтергә тиешбез инде. Һәм Кур'анда бик күп аятлар да бар, шушы Аллаһ әтиянинең ризалыгын алу турында, әтиянинең сүзен тыңлау турында һәм иң зур, иң күп аятларның Исра сүрәсенең 23-24 аятлары булып тора. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва қада раббука алла таъбуду илля ияһу ва бил валидейни ихсана" ди. Сезгә Аллаһ Тааля ди, сезнең Раббыгыз ди әмер итте ди, Аллаһның бер үзенә генә гыйбадәт кылырга ди. Һәм әтияниләрегезгә изгелек кылырга ди. Менә монда күрәбезме? Иң беренче Аллаһ Тааля килә, Аллаһка гыйбадәт кылу килә. Һәм инде икенче аның белән әтияниләргә изгелек кылу тора. Ягъни Аллаһ Тааля әтияниләрне
иң якын итә, үзенә гыйбадәттән соң әти-әниләрне куя. Һәм ислам динендә дә олы гөнаһлардан булып тора иң беренче Аллаһка тиңдәшлек кылу, аннары барайны әти-әниләрне тыңламау, әти-әниләрнең ачуын чыгару, әти-әниләргә карата төрле начарлыклар кылу иң зур гөнаһлардан санала. Менә шушы аяттан да шушындый файда чыга инде. Һәм دعام تبعته إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Әгәр дә әти-әниләрең дә икесе дә инде, әтиң дә, әниең дә олы яшькә җитсәләр дә, аларга бер кайчан да уф дип әйтмә ди. Һәм аларны кыерсытма, рәнҗетмә ди, бары тик яхшы, хәерле сүзләр генә әйтте. Ягъни ни өчен Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә, олы яшькә җиткәч ди. Чөнки яшь вакытта киресенчә әти-әниләр безне, балаларны карыйлар. Шулай бит инде. Нәҗисләреннән юалар анда. Анда үсеп җиткәч инде соңгы сыерларын сатып өйләндерәләр, сине тормышка бастыралар. Алар сине карый. Ә картайгач инде аларны карарга кирәк. Шулай бит инде. Алар йөри алмый башлый, урын җирдә ята башлый. Аларны гел больницага йөртергә кирәк анда. Карап торырга кирәк анда, эшләрен эшләргә кирәк. Һәм картайгач әти-әнинең балаларга хаҗәте, аларга мохтаҗлыгы күбрәк. Чөнки ул көчсезләнә әти-әни олы яшькә җиткәч инде. Һәм шул вакытта баланың тыңлыйсы килмәй башлый. Шул вакытта уфәди туйдырдың инде ди. Хәтта картлар йортына да илтеп куялар. Һәм менә шушыңа күрә Аллаһ Тәгалә искәрмә итеп әйтә, картайгач әти-әнигә уф дип тә әйтмәде. Чөнки әти-әнидән туя башлыйбыз, алардан файда булмый башлагач. Чөнки яшь вакытта аларның файдасы бар. Алар битеп бакчасын утыртып бәрәңге үстерәләр, аннары безгә бәрәңгесен бирә, анда хайваннар үстереп итен суеп бирәләр безгә. Пенсиясын күп мөлешен безгә бирәләр, чөнки алардан файда бар. Картайгач алар бәрәңгесен дә утырта алмый, сыерын да карый алмый, алардан берни файда юк. Шуңа күрә бала туя аннан. Шуңа теләсә инде начар сүзләр әйтә, башлай. Уф дигән дә туйдырдың инде ди, вакытым юк ди сине алып барырга. Шуңа күрә әти-әнигә менә бу рахимлелек аңа карата бигрәк тә картлык көнендә тагын да катырак булырга тиеш. Чөнки Аллаһ Субханаһу Тәгалә нәрсә, картайгач уф дип әйтмәде, кыерсытмады. Чөнки кыерсыту әти-әнине җиңелрәк картайгач. Картайгач көчсез булса, бер нәрсә әйтәм, яшь вакытта барыбер әле ул үзе өчен торалар, итәләр, шуңа күрә яшьләр яшь вакытта бик әйтмиләр. Начар сүзләр ниләр. Хәзер көндә әйтәләр дә. Хәзерге әдәпсезлек чорында кызганыч хакыр. Әмма ләкин шуңа күрә Аллаһ Тәгалә искәртеп әйтә, бигрәк тә һәм нәрсә ди, бары тик хәерле генә күркәм сүзләр генә әйтте. Ягъни рәнҗетмәскә кирәк әти-әниләрне. Һәм нәрсә Аллаһ Субханаһу Тәгалә вахфид лахума җанаха зулли мин рахма ва кур раббирхамхума кама раббаяни сагира ди. Һәм ди шушы рахимлек канатларын ди җәй аларга ди. Ягъни нәрсә дигән сүз рахимле булырга кирәк ди. Рахимлек канатларыңны җәй ди. Рахимлек күрсәтте, шәфкатьлек күрсәтте. Һәм түбәнчелек белән генә аларга карады. Ягъни түбәнчелек дип аларны түбәнсетергә түгел, аларга мәсәлән әдәп буенча бит инде әти-әни күзенә караганда аларга үстән тәкәббүрләнеп карарга ярамый. Башыңны иеп кенә, ягъни ият итеп кенә ислам әдәбе буенча аларга шундый үзеңне түбәнчелек тотып кына ихтирам итәргә кирәк инде. Һәм нәрсә ди? Дуга кылды әти-әни. Эй Раббым ди, әти-әниемә ди, рахимле бул. Ничек алар мине кичкенә вакытта тәрбияләделәр, үстерделәр. Шуның өчен дә әти-әниемә рахимле бул, шәфкатьле бул дип Аллаһ Тәгаләгә ди дуга кылды. Бу нәрсәгә күрсәтә, әти-әниләребезгә һәр вакытта да дугада булырга кирәк. Эй Раббым бер Аллаһ, ничек әти-әнием мине карады, үстерде, тәрбияләде, аларга рахим, шәфкатьле булсаң, гөнаһларын гафу итсәң инде, фирдәүс җәннәтләренә кертсәң инде дип, аларга һәр вакытта да инде дугада булырга кирәк. Һәм бигрәк тә әти-әни дидек, икесен дә ризалыгын алырга кирәк, икесен дә күркәм мөгамәләт кылырга кирәк. Әмма дә ләкин ислам динендә әнинең өстенлеге, әнинең фазиләте өстенрәк әтинекенә караганда. Ни өчен? Чөнки әни баланы 9 ай карнында йөртә.
Ул аны бик каты авырлык белән таба. Без аны ираклар белмибез инде. Аларны хатын-кыз үзе белән, ни авырлык белән аларны таба. Һәм тапкач әле табып кына шуның белән бетми, 2 ел буе нәрсә күкрәк сөтен имезә. Төннәрен торып, төннәрен йокламыйча, аны бишектә тирбәтәңне, карый, нәҗесләреннән юа. Һәм әти кешегә караганда күбрәк көч түгә шушы баланы тәрбияләргә кеше итәргә инде. Әти бит инде ул аңа зур түгел, ул ясады да эшенә чыгып китте, бетте шуның белән. Әмма ләкин көне төне кем карый? Әни кеше карый. Әни кеше шушы баланы тәрбияли. Ул авыртканда да бала авырта икән, төннәрен йокламыйча, балам тазарсын иде, бите анда даруларын бирә, карый, өйрәнә, ничек итеп давалап була, анда больницына чыгып чала, бөтен көчен түгә, шушы баланы үстерергә кеше итәргә инде. Шуңа күрә әнинең дәрәҗәсе, әнигә хөрмәте ислам динендә күбрәк әтигә караганда. Моңа ни дәлил булып тора? Бер сахаба килә, Абу Хурайрадан риваят кылына, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадистә, бер кеше килде ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне һәм сорады ди, "Ма ахаккун нас би хусни сухабати" ди. Кем ди кешеләрдән ди хаклырак ди, иң күркәм муамаләдә булырга ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Уммука ди, әниең ди. Аннан соң кем ди? Әниең ди. Аннан соң кем соң? Я Расулуллаһ ди, әниең ди. Аннан соң кем инде? Аннан соң әтиең ди. Менә 3 тапкыр әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, күркәм муамаләгә, изгелек кылуга әни ди. Әни лайыклы ди, хөрмәткә ди. Аннан соң тагын кем дигәч, тагын әни ди. Аннан соң кем ди? Әниең ди. Чөнки әни, алдагы сүзләрне әйткәнчә, баласына күбрәк көчен түгә. Үзе ашамаса да баласын ашата. Үзе киенмәсә дә баласын киендерә. Шуңа күрә бигрәк тә бу әниләребезгә карата инде хөрмәт күрсәтергә кирәк инде. Һәм әниләрне рәнҗетү анда, әниләрне анда Алла сакласын инде, өйгә кертмичә анда картлар йортына илтеп бәрү, анда илтеп куйма, бу иң зур гөнаһларның берсе. Аллаһка тиңдәшлек кылудан инде. Иң беренче әйттек без, Аллаһка ширк кылу, аннары шушы әти-әнигә, әти-әнине рәнҗетү инде. Әгәр дә кеше шулай әнисен, әти-әнисен картлар йортына илтеп бәрә икән инде, аннан теге карамый икән инде, бу Алла сакласын инде, Аллаһ Тәгаләнең бик каты газабы булачак инде. Һәм менә бу картлар йортының артуына шатланырга кирәкме, җыларга кирәк нәрсәгә? Бездә менә шушы әти-әнигә хөрмәт, әти-әнигә карата әдәплелек югалды дигән сүз. Чөнки бездә кеше талаша, картайгач әти-әнисен кем карый дип сугышалар. Бер тормыштан хәл китерәм бу. Без Сауда Арабистанда укыганда булган хәл инде. Бер моны кадый, судья сөйли. Сезгә сөйләгән бар микән? Бер әни килде ди. Әни түгел, әби олы яшьтә, 80 ничә яшьлек диде мәсәлән, таякка таянып, шушы судьяга мөрәҗәгать итә, җылый. Инде мен 2 малаем ди сугыша ди. 2 малаем сугыша ди, шуларны аерыгыз әле ди. Нәрсә булды соң ди? Минем өчен сугышалар ди. Шундай гаҗәпләнәң, шушы кадый, судья, хөкемдар дигән. Ни өчен соң алар шулай каты сугышалар, хәтта сугышалар ди. Алар ди, мине карар өчен сугышалар ди. Мин карыйм дип ди. Шатланырга кирәк бит инде ди. Ничек шатланасың да, бер улыма ди, анда ничә яшь дидесен әле? 70 яшь дидеме, олы яшьтә диде инде. Берсе инде яшьрәк ди анда, бер 55 димәк инде. Минде ни ди? Яшенең көчлерәк инде, теге мөмкинчелеге дә күп. Аның белән калыр идем ди. Әмма ләкин теге олы яшьтәгесе инде, ул үзе дә ди карт инде ди, олы яшьтә ди инде. Ул үзендә әле кичкә-мешкә генә карый ди. Шуңа күрә икесен дә жәллим ди, мин ди теге нитәлмим ди. Сез үзегез гадел хөкем кылыгыз ди. Һәм инде китерә, теге 70 яшьлек чынлап та инде бабай була инде, таякка таянып кына килә. Һәм инде икесенә дә теге хөкем чыгара инде. Әнисен яшь малае карасын өчен дип инде. Һәм инде теге карт малае инде җылы үкси таянып инде кайтып китә. Менә карагыз, теге ислам дәүләтендә кеше судлаша, әниемне мин карыйм дип. Бездә судлашалар нәрсә? Баланы
әнине син кара дип инде. Һәм горурланабыз картлар йорты белән арту белән. Ох, бездә анда бу елганда ничә 15 картлар йорты төзелде. Менә алга китешнең ди. Бу алга китеш түгел, бу киресенчә нәрсә? Артка барыр. Ятимнәр йорты арту, картлар йорты ачу ул нәрсә? Алга китеш түгел, артка китеш. Әгәр дә бездә әдәпле шушы дин белән яшәү, иман була икән, бу берсе дә артмасы. Чөнки ятимнәр булмасы, кеше баласын ташламасы, бөтенесе, хәтта ана әтияни булмаса да якын туганнары алып карары. Берсе дә дөрес әдәп белән тәрбияләнсә, әтиянисен нәрсә? Шушы картлар йортына илтеп бәрмәсе, үзе карары. Һәм шуңа күрә менә безнең дөрес тәрбия алмау сәбәпле шушы диннән ерагаю белән Аллаһ Тәгалә дә нәрсә? Менә шушындый кимчелеккә төшерде безне. Әгәр дә без киресенчә шушы дингә кайтып, шушы дини тәрбия алмыйча, Аллаһ кушканнарын үтәмибез икән, без киресенчә гел артка гына барачакбыз. Алга китеш булмаячак. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфик бирсен, иң беренче үзебезгә, балаларыбызга, аныкларыбызга шушы инде дин тотып инде, шушы диннең хөкемнәрен тиешенчә үтәп инде, яшәп фирдәүс җәннәтләренә кергән насыйп әйләсен. Субханаллаһи ва бихамдиһи ва астагфируллаһ ва астагфирука ва атубу илейк.